5 bala üstürdüm. İkisi yerde hazır. Üçüsü isen. Әсәсенең әтигесме булган Халилулла җанныкы баласымы булган? Balası, en zor balası İşan Aladam deyibsindi biz. Onun en zor malayı benim ətliyim. Qatbülhaq. Qatbülhaq'nın en zor kızı Halil İşan'ın en zor внучкасы min. Min hep olam. Halil Aladam deyibsindi biz. Aladamның әнесі Әмина isimli болған. İsmi Әмина болған. Ол Aladamның әнесі бик ерттен өлген. Бұлар яшілей қалғанlar екі бала. Халил кім әлі? Вәли. Әнесі Вәли болған. İki bala қалған әнелерінен. Алар Uğuy әнейде өскенler. Ол uğuy әнейлері бұларны бик начар қараған. Әтейлері гел олау дейлер. Сәуде білен төменлерге, әлі қайларға ерген кіші болған. Ол үйде көп тұрмаған. Uğuy әне бұларны бик начар қараған. Мен ансын енді dürüsü mü, yalganı mı, yaxşı bilmeyim ben. Allah'tan bana ol Halil İşan, Halil. Necek bir kazaklarga elekken. Anı bir kişi söyleyip, Mene kilip aralaşıp, yak sevde bilen yürüyen kazaklar bu Aladamның әдейсі білен танышып, аралашып, келіп кетіп жүрген. Шул өзінің аралашқан кішісі әдейі өлгеч, Aladamның алып кеткен дейлер. Қай бір кіші келіп кетіп шул жүрген қазақларға Халил İşan, Aladam indi. Өзі сұрап, яшініп, өзі тілеп кеткен дейлер. Анар ол қазақларда яшәткен Халил Aladam'da. Яшәткенлер алар. Ашатқанлар, içirgenler, giyindirgenler, жай күні алардың сарықларын күткен Aladam. Yay boyu kütken, аңа бірден ақша бермеген хазяин, қазақ. Ol anın zarpalatasın üstü yiyip bargan. Kış bulsa, kış yetkeç, şul akçalarga Halil Aladam'ı okurga yibergen. Mullalıkka, dini okuga yibergen. Ol kış boyu okugan, anan tağın şul Kazakka gelgen, jay günü tağın sarıklar kütken. Şul halde akçasını vermegen, kiyindirgen, aşatkan, yaşatken, şulay. Kış bulsa, şul anın zarplatasına anı özün okurga yibergen. Mene şulayda bunu okutup, dini okunu bitirip, mulla bulup, özlerinde kaldırmakçı bolganlar mulla itip. Aladam öz iline sıragan. Meni öz ilime uşatacağısıydı. Men öz ilime, ağılıma kaydırıydım deyip. Ana ruhsat etkenler, olana turba olana gelip, yaşay başlagan en birinci yılga aşa köpür Hudakovaga yürü için köpür saldırgan. Anlar sol dirmen deyenlerilik. Melnica, Vadyanaya. Ana kurşı avullar, öz avulları, әлі егінче жеп, бұдайманда нейме тарттырғанlar. Анны тағында сәудеге ерткенler. Анны ақша ейілған. Аннан көпірден соң ол ауылда әлігі
халыкны, теләгендә булган халыкны дини укуга тарткан. Аннан соң мәдрәсә инде. Мәдрәсә ачылгач, теләүчеләр күп булган, муллалыкка, дини укуга укыткан ул. Аннан кызлар мәктәбе салынган, кызлар мәдрәсәсе салдырган юл аша. Әнә без тауып, без үсеп, безнең өйдә шабыз олатамның өйендә мәктәп булып киткән, кызлар мәдрәсәсендә общежитие булган. Күрше авыллардан килгән укучылар шунда торган. Менә без укыган вакытта шундый хәл иде. Нинди авыллардан килеп укыганнар? Укыганнар Уба, Байкал янында. Уба дигән авыл бар. Арткавыл, Ахманай, Эчегол, Күкрәнде. Тагын ни авыл? Ишмәт. Менә шул тирә авылдан килеп укыганнар. Укучылар инде безнең заманда. Алар яшәгәннәр. Дини укуда түгел. Менә аннан соң Хәбил олатам халыкны эшкән төгән. Игенчелек, хайванчылык, аннан хайван асрау булып киткән, бакчачылык, кызлар мәктәпкә, мәдрәсәгә укытучы китергән кызларны. Ул дини укуга укыту гына түгел, эшкә дә өйрәткән. Чигенгән, тегенгән, нәйләр, әлеге бәйләнүләрне өйрәткән, кул эшен эшләткән. Кайдан белде микән инде ул аларны? Кайдан өйрәнде микән? Үзе кайдан белде микән? Ул хатыннымы? Ул эшләрне үзе чигү эшләрен кайдан белде микән? Ул укыган кыз булган бит. Ул адам аны икенче хатын итеп алган. Ул укыган булган, ул байның кызы булган, ул кайсы авылдан дип ишеткән идем мин. Мин ул вакытларны белмим бит. Мин кечкенә булган тик менә өннем дибез, әбием. Аларның сөйләве, менә шундагы апаларымның сөйләвеннән генә беләм мин белмим аларны. Менә ул тагын да әлеге осталарны, белгечләрне, Антон Индиешкә оста заказ биреп аларны үзенең авылына китергән. Күнеш эшләгәннәр, хром дибез хәзер. Хром. Аннан теккәннәр хром. Хайванчылык булгач, ул тириләрдән күн дибез эшләткән. Ул кешеләрне, осталарны ул белешеп, шулай үзенең авылына алдырган. Алар өйрәткәннәр, күн завод түгел инде, шундый урнашкан эш булыр. Зур завод түгел булыр. Күн эшләү нейсен урнаштырган. Күн эшләгәннәр, ул күннән хәзер курткалар дибез. Элек яктәләр дигән курткалар теккәннәр, баш кием теккәннәр, перчаткалар теккәннәр, осталар алдырган. Аяк киемнәре теккәннәр, итек, хром итекләр дип әйткәннәр. Аларны сәүдә белән башка нигә апарып сатканнар. Ул акчаларны йыйган, ул үзенә тотынмаган. Менә муллалыкка һәр авылдан кем тели аларны йыйган, укыткан. Менә газетада безнең заманга кадәр yetkən ул газеталар, кемләрне ул укыткан, әнә шул үчләреннән түләп укымаганнар алар муллалыкка. Әнә шул сәүдәләрдән кергән акчаны йыйган, әнә шуны түләп
Her avuldan mullalıkka kişiler okutkan. Mene ulu okugan kişiler gazetada düşkünler. Nice kişi düşkün, alarını kaysa avuldan, mene bu davul tireten biri okugan, kurşa avullardan barsından okutkan. Nice kişi okuganları da yazılgan idi. Mene bizning zamanda kata yetken ul gazeta yetken idi. Bizde ul gazetalar saklangan idi. Mene şonday kişi bulgan Halil İşan. Ул ауыр вакытларга туры килди. Раскулачивание. İyi mine Sovetlar rejimi urnaşkaç аңа şitin bulmadı mı iken sen? Nişek? Mene şol kommunistlar жиберген питаның семьясын ссылкага. Nişek üzünde jibermediler mi iken? Uşu ул вакыт ауырган булган. Аякларынан йөри алмаган. Аны йөрткәннәр соңгы вакыт менә коляска. Аның былай нисе булган. Моннан бер кеше, сырттан бер кеше, әнә шулай коляскага утыртып, монда аяк баскычы булган, мәчеткә йөрткәннәр. Әле мәчет бар вакыт Расколачевный булмаган вакытта да аның аяклары авырган. Йөри алмаган. Кулы анда күчләре, беле яхшы эшләгән булган. Ну только аяклары гына йөрмәгән. Парализованный булган. Менә мин таугач, ничә яшьләрем булган, мин аны бераз гына беләм. Мине әнисенең исеме булган өчен ул бик кадерләп яратып үстергән булган. Менә мәчеткә аны коляска утыртып, ике кеше як-ягыннан күтәреп мәчеткә берсә, мине ул алдына алып йөрткән икән. Әллә инәсенең исме булган кама, шулай мине кадерләп үстергән булган. İnesinin ismi Emine bulgan mı? Әминә булган. Әминә әнисеннән бик яшьләй калганалар. Угый әни бик начар булган аларга. Менә алар шулай әтиләр үлеп киткәнсен як-якта яшәгәннәр. Менә бабам, олатам, әнә казакларга эләгеп, алар укытып, әнә мулла булып килгән Тырбыга. Тырбы аның туган авылы. Тырбыт аның туган авылы. Менә Халил İşanның атасының исеме, бабасының исемен әйтеп чыкмыйсызмы? Халил, тукта. Халилов, Халил. Сәбәр Мөхәммәд түгелме? Менә исемдә инде оныттым мәллә. Сәфәр Мөхәммәд улы түгелме? Сәфәр Гали. Сәфәр Менә монда Сәфәр Мөхәммәд дип ялгыш язылган. Сәфәр Гали булган. Аны төмәннән энем төмәндә иде, ул муллалардан сорап язып җибәргән иде. Сәфәр Гали аның babası bulgan mı? Әтисе. Әтисе bulgan. Әтисе.